Фәнзирә һәм Радик Деникаевлар Мөслимдә гомер итә. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Деникаевларга кунакка килде. Ул аларның яшәү шартлары белән танышты, инларның хәлен белеште. Фәнзирә ханымга истәлек бүләге тапшырды. Я всегда говорю, вот Ильнар мне хоть обняла бы его, об него. Я же вот езжу, да, хочется свои родные лица увидеть. Вот, так что, ну, единственная надежда, что о том полку, в котором он тоже так заботится. Вот единственное, что тоже так же ездит. Әлфия Кагогина шулай ук Мөслимрәгә скверында һәм сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында да булды. Да, я сегодня первый раз в Муслюмском районе, в Муслюмово. И, признаюсь честно, я поражена красотой именно этого места. Как же у вас чисто, ухожено, какие пространства. Сразу видно, что здесь живут трудолюбивые люди, которые любят свою землю. Спасибо вам, муслюмовцы, за это. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр, аларның гаиләләре дә һәрвакыт игътибар һәм кайгырту тоеп яшиләр. Республика һәм район җитәкчелеге, депутатлар да аларны һәрвакыт кайгыртып торалар. Ә безнең кайгырту һәм игътибар егетләргә көч бирә. Аларга авырлыклар алдында югалып калмаска ярдәм итә. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.